Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина. Несегізге төшіріп узабыз. Яңалыклар чыгарылышын сіз ВКонтакте һәм Инстаграм шилтәрләрендә экраннарда күрсәтелгән QR-код ярдәмендә кіріп карый аласыз. 1 апрельдан бір юлы берничә илгә авиарейслар ачылачак. Хәзер очышлар кайсы илләргә мөмкин булачак. Барып та, узып та булмый. Ел сайын 23:07 йортында яшәүчеләр өй янындагы күл белән көрәшә. Ни өчен идарә итү компаниясе проблеманы хәл итми? Алкышлар һәм уңай эмоциялар Чаллыда мәдәният хезмәткәре көне билгеләп үтелде. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 40 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 26 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19235 очрагы теркәлде. Аларның 44-е узган тәүлектә терелгән. Шәһәр предприятиеләрендә хезмәткәрләрне күпләп вакцинацияләү дәвам итә. Спутник Ви вакцинасының беренче компонентын КамАЗның 3337 хезмәткәре алды. 2140 кеше икенче прививканы ясатты. Исегезгә төшерәбез, автогигантта хезмәткәрләрне эштән аермыйча вакцинацияләү өчен шартлар тудырылган. Заводларның медпунктларында вакцинаны саклау өчен кирәкле җиһазлар барлыкка килде. Вакцинация процедурасын Чаллы медиклары үткәрә. Шулай ук предприятиедә хезмәт коллективлары белән коронавируска каршы прививка ясатуга багышланган мәгълүмати очрашулар үткәрелә. 1 апрельдан бір юлы берничә илгә авиарейслар ачылачак. Россиядан Германия, Шри-Ланка, Венесуэла, Сирия, Таджикистан һәм Үзбәкстанга даими очышлар башлана. Моннан тыш Россиядан Кубага атнасына очышлар 7 рейска кадәр артачак. Барып та, узып та булмый. 23:07 йортында яшәүчеләр ел сайын бер үк проблема белән очраша. Яз килү белән аларның подъезды янында күл барлыкка килә. Каралы Ригенә башлауга карамасын, шәһәрдәшләр инде хәзер үк чаң суга. Урынга хәбәрчебез чыкты. 23 комплекстагы подъезд кыегы җылы һава торышына әзер булмаган. Нәтиҗәдә түбәдә эрегән кардан ишек алды территориясында күл барлыкка килгән. Бердә яшәүчеләр ЖЭ хезмәткәрләрен көтеп тормыйча су буйлап йөрмәс өчен үз көчләре белән поддоннар урнаштырганнар. Я живу здесь 10 лет, и каждый раз, когда дожди или вот снег тает, вот такие лужи, приходится ходить по таким вот деревяшкам. Мы пару раз падали с сыном в лужу. Очень неудобно. Постоянно вот это у нас грязь около подъезда, постоянно капает. Вот это не должно быть вообще. Не пройти, не проехать. Что это такое? Постоянно лужи. Сейчас начнет таять, еще будет больше лужи. И который год это у нас происходит. Поэтому это беспредел. Надо что-то делать с этим. Идарәче компания вәкилләре су басуны булдырмас өчен ишек алды җыештыручысын карны тарату өчен бу урынга көнгә берничә мәртәбә җибәрүләрен белдерде. Дворники ежедневно производят очистку территории от снега и наледи, и водоотвод метлой сметают воду, поэтому в течение дня вода снова набирается. По этому вопросу работаем ежедневно. На 2021 год, на этот год, мы планируем там работы по ремонту вот этого подхода, чтобы поднять его повыше, и вода там не будет скапливаться. Яз җитү белән су ташу һәм түбәдән кар төшүгә актуаль тема. Бу хакта мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә дә сөйләделәр. Коммуналь хезмәтләрнең үз территорияләрендә проблемалы участокларга игътибар итүләрен сорадылар. Я прошу сегодня проговорить с нашими управляющими компаниями. Как вы сказали, плюсовые температуры уже пришли. Завтра, послезавтра идем в плюс. +2, +3. Массовый сход снега с крыш, козырьков. В соседних городах уже не очень приятные есть случаи. Кар көртләренең машиналарга һәм кешеләр өстенә төшү очраклары Чаллыда да булды. Коммуналчыларны мондый хәлләр кабатланмасын өчен барысында эшләргә чакырдылар. Халыкның үзләренә дә куркынычсызлык турында онытмаска кирәк диләр гадәттән тыш хәлләр министрлыгында. Урамнар буенча хәрәкәт иткәндә без сөңгеләре һәм кар эленеп торган йортлардан ераграк торырга, алар янына автомобильләрне куярга ярамый. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәммәтов, Айдар Мусин, яңалыклар. Агачлар баганага әйләнде. Безнең редакцияга ГЭС бистәсендә яшәүче шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Аның сүзләре буенча идарәче компания вәкилләре агачларны дөрес кисмәгәннәр. Ботаклар юк, димәк агачлар киң ябылдышлы булмаячак. Әлегә урынга безнең хәбәрчебез чыкты.
Игорь Аркаевка 80 ер шәһәрнең иске өлешендә ул 15 елга якын яши. Җәен бу территориядә саф һава, эсседә кояштан качу урыны бар ди. Ләкин хәзер барысы да үзгәрергә мөмкин. Агач башларын танымаслык итеп кистеләр. Алар коры багананы хәтерләтә дип канәгатьсезлек белдерә ул. Ират әлеге агачларны утыртуда үзе дә катнашкан, хәзер менә алар өчен борчыла. Какое это дерево было? Оно было высотой, наверное, выше крыши. Я часто на него смотрел и думал, боже ты мой, это как же надо так вырасти? Они уничтожили мою душу, ты понимаешь? Они мою душу уничтожили. Я выходил летом, я просто наслаждался. Күрше ишек алдында да шуны охшаш хәл булган иде. Агачлар хәзерге көндә хәтле дә тернәкләнеп китә алмыйлар дип зарлана шәһәрдәшебез. Әлеге хәл буенча Жилкомсервис зирәтче компаниясе агач башларын кисү һәр яз башкарыла торган процедура дип аңлатма бирде. По данному адресу на нашей территории все кронированные деревья кронированы по выданным ранее разрешениям, в том числе полученными по просьбам жителей, проживающих в близлежащих домах. Данные работы они выполнены в соответствии с требованиями, например, к высоте деревьев, к времени срезу и так далее. Единственное, что на некоторых кадрах мы можем видеть, что еще не закрашены срезы стволов деревьев, но в ближайшее время эта работа будет закончена. Агачларның санитар кисү гадәттә алар электр үткәргечләргә якын торган очракта җил вакытында ботаклар сынып төшмәсен өчен шулай ук декоратив максатлар белән башкарыла. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Александр Кащеев, Яңалыклар. Зур соклану, алкышлар һәм уңай эмоциялар чалда мәдәният хезмәткәрләре көне билгеләп үтелде. Тантаналы чара энергетик мәдәният сараенда узды. Әлеге һөнәри бәйрәм берничә мең чаллы кешесен актерлар һәм шагыйрьләр, язучылар һәм рәссамнар, музей хезмәткәрләре һәм иҗат коллективлары җитәкчеләре, шулай ук сәнгать мәктәпләре укытучыларын кылычлый. Аларны җырлар, биюләр һәм иҗади номерлар белән кутладылар. Это не только профессия. И не столько может быть профессия, это состояние души. Мы понимаем, что быть актером, художником, музыкантом, композитором, это нужно иметь особый и особенный взгляд на жизнь. Искренне вас поздравляю и желаю всего самого доброго. Аплодисменты в вашу честь. Мы в каждом марте месяце проводим вот это мероприятие «День работников культуры». От нас взяли в пример другие районы, город. И после этого вот получилось, что и страна отмечает День работников культуры. Это зародилось вот в этой стене. Так что мы радуемся тому, что и нынче у нас праздник, несмотря ни на какие коронавирусы, проводится. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. Ищите сиделку для близких? Тысячи жителей Татарстана выбирают для своих родителей Центр содействия. Не разрывайтесь между семьей и тяжело больными родителями. Мы поможем, даже в самых сложных ситуациях. Наша работа – забота о ваших близких.